Апастан бір түркі мобилизацияланушы егетләрне озаттылар. Район хәрби комиссариатына алар иртәдән үк җыела. Һәркем ватан алдында булган бурычны җаваплылык белән үтәргә кирәклеген аңлый. Искәнәледән Заһидуллиннар гаиләсендә дә шул ук хисләр. Бүген олы уллары Ранисны озаталар. Әлекәшем әйләнеп кайтты, шуннан исән-сау барып кайтты. Барып кайтабыз, бездә әйләнеп барса яхшы булыр. Туганчалар, дуслар китеп калалар. Балаларны ничек күз яше белән озатсак, каршы алганда шатланышып, каршы алырга насип булсын. Буада бүген 12 егетне озаттылар. Ораларында резервтагылар һәм үз теләкләре белән баручылар да бар. Духом падать нельзя. Да, едем ради всех наших родных, чтобы они не видели горя, чтобы они не видели бед в наше мирное время. İki avuldaşımızı ozatабыз. Алар икесе дә үз вакытында Чечняда служить иткәннәр, контракт белән эшләгән кешеләр. Билгеле, күңелдә бик авыр хисләр. Борчылдыра, дулкынландыра. Ләкин һәрберебез изге теләктә. Менделеевскийның үзәк мәйданына йөзләгән кеше җыелды. Ир-егетләргә хәрби киемнәр алырга аммония заводы җитәкчелеге ярдәм иткән. Шулай ук тиз арада кирәк яраклар белән тәэмин итәргә район халкы, волонтерлар да булыша. Аларга иң зур теләк исән-имин әйләнеп кайтсыннар. Мы вами гордимся. Сезнең белән горурланабыз. Тизрәк җиңү белән әйләнеп кайтуыгызны теләп калабыз. Сез чын каһарманнар, унутмагыз. Без сезнең һәрберегезне көтәбез. Чистайда бүген мобилизацияләнгән ир-егетләрне озатыр алдыннан концерт-митинг узды. Анда район җитәкчелеге хәрби комиссар теләктәшлек сүзләрен җиткерә, дин әһелләре хәйр фатихаларын бирде. Өлешчә мобилизация башланганнан соң бу шәһәрдә 4нче озату. Казанга бүген резервтагы 40 ир-егет китте. Время пришло родину защищать, как говорится. Ситуация непростая в стране. Китер вакыт җитте, вазгыять шундый. Моны барыбыз да аңлыйбыз. Ватан чакырган икән, барырга кирәк. Настрой боевой. Октанышта бүген кемдер улын, энесен, әтисен, кемнәрдер ирләрен озатты. Яшьлек үзәге янындагы мәйданда мобилизация буенча чакырылган ир-егетләр өчен тантаналы чара оештырылды. Айназ Бакировның хатыны белән бергә игезәк балалары, кызы һәм улы озата. Исән-имин Алла үрсә урап кайтырга ясыйн. Андай неләр калмасын, бүтән булмасын дип. Чакырылган егетләрнең берсе дә төшенкелеккә бирелмәй, лаеклы хезмәт итеп кайтуларына ышана алар. Повестка килде дә инде, 27-сенә әйттеләр. Менә кичә әйберләрне җыйдым да инде. Бүген барабыз инде. Кичтә башында әпкәйләрегез көтеп торсын. Хәрби хезмәткә алынган егетләрне татар халкы элек-электән әнә шулай икмәк белән озаткан. Әлеге традицияләрне саклап, бүген дә аналар улларына күпрек пешкән икмәктән авыз иттерде. Солдатка да атканда да шулай итеп атканык. Алла бирсә бу жолда исән-сау кайтырлар дигән өметтә калабыз инде. Һәрбер ир-егеткә район башлыгы исеменнән җылы киемнәр, азык-төлек җыелмасы тапшырылды. Апас, Буа, Менделеевск, Чистай һәм Октаныш телевидениеләре белән берлектә Гөлназ Гыниятова, Яңа Гасыр каналы.